Соңгы елларда иҗат әһелләре айрыша җырчылар арасында квартирник, ягъни фатирчылар дип аталган кичәләр айрыша яшайды. Әлфия Авзалова үзәгендә дә фатирчылар кичәсе ай сайын диярлек уза. Әнинең үзәгендә, Әлфия Авзалова исемендәге үзәгендә шундый матур концерт квартирник узды. Беләсезме, мин мин нәрсә дип әйтергә дә белмим. Шул хәтлек мин шатмын, рәхмәтләремне әйтәсем килә. Бу юлы үзәктә премьер төркеме чыгыш ясады. Егетләр ялгыз да төркем буларак та җырлый. 2015 елның Уфа шәһәрендә оешкан квартет. Барысы да Әлфия Авзалованың иҗатына мөгиббән. Мы, во-первых, очень рады находиться здесь. Здесь мы впервые. Без бу үзәктә беренче тапкыр бик ошады. Зур игътибар белән карап чыктык. Әлбәттә, без Әлфия апаның иҗатын беләбез. Бик хөрмәт итәбез. Без бүген Әлфия Авзалова репертуарыннан Рим Хәсәнов иҗат иткән җырны башкардык. Төркемнең айрым җитәкчесе дә, продюсеры да юк. Я, к сожалению, не был. Мин Әлфия апа белән шәхсән таныш түгел идем, ләкин аның концертында бер тапкыр 2003 елда булдым. Әле дә хәтердә зур концертлар залында. Бик шәп, күңелле, гөрләп торган бәйрәм иде ул. Репертуарны сайлау белән шулай ук берәү дә айрым шөгыльләнмәй. Җырларны үзләре сайлап ала, кайчагында тамашачылар да тәкъдим итә ди егетләр. Ну, репертуар мы подбираем только нравится, не нравится. Репертуарга үзебезгә ошаган теләсә кайсы җырны кертәбез. Татар телендә кичкенәдән җырлап үсү мөмкинлеге булмады. Ләкин Хәйдәр Бигишев башкаруында әниләр җырын ишеткәч, күңелем шундый тәэсирләнде. Нәсел тамырларында ярдәм иткәндер. Шуннан соң татар җырларын тыңлый, өйрәнә башладым. Китмәсин туган илдән. Алмаз Хөсәенов якташлары белән очрашырга килүгә аны туп-туры сәхнәгә әйдәделәр. Күңелләренә сандугач кергән диярсең. Әлфия Авзалова үзәгендә ул кичтә әнә шушындый халкыбыз җәүһәрләре дә, дөнья күләм музыкаль әсәрләр дә байтак яңгырады. Вы знаете, для меня это вообще открытие. Минем өчен бүгенге җыр бәйрәме ачыш булды. Шул исәптән премьер төркемедә. Бар эшемне ташлап шушы үзәккә килдем. Зәвыклы җырлар, җырчылар, киләчәктә аеруча җәй көне мондый музыкаль чаралар күбрәк уздырырга уйлыйбыз. Җырны белеп җырлаучылар янында биемей түзеп карады. Әнисе истәлегенә багышланган чараларны оештыручы Зөлфия Авзалова Нихмәтҗанова. Җыр бәйрәме генә түгел, чәчәкләр бәйләме дә бүләк итте Әлфия Авзалова үзәге кунаклары. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.